Birinci Oğaç мәчет bu жерликте 1777 елда тизеле. Авыл Сакмыр елгасы буенда урнашканлыктан ярлары ишеле һәм мәчет башка урынга күчерелә. Хәзерге таш гыйбадәтханәгә 204 ел. Инкыйлабка кадәр ике мәчетле булган җирлек Совет чорында иман йортыннан башка гомер итә. Узган гасырның 90нчы елларында гына авылда әлеге таш мәчет цикләндерелә. Монарага ой калка. Авыл тарихын, танылган кешеләре хакында истәлек таш такталары буенча белергә була. Икесен берничә ел элек туган авылында данлыклы якташларының исемен мәңгеләштерүче, төбәк тарихын өйрәнүче Хәзирә Абдулманова урнаштырды. Шуларның берсе мәктәп диварында. Гобайдулла Радуди 1896 елны туып, 1912 елны вафат була. Ул шагыйрь, инкыйлабка хәтле Хөсәйния мәдрәсәсендә мөгаллим хәлфә булган. Хәзирә ханым авыл зиратында Гобайдулла Радудиның кабрин таба һәм кыршап ала. Аппак ташта гарәпчә язылган аның шигырьләре. Таш үзе генә мискин генә булып тора иде. Мин аны чардуган белән кыршауладым. Нинди таш икәнен белмиләр иде. Янына тагы бер таш куйдым, татарча язып. Менә шул ак ташта гарәпчә язылган аның шигырьләре. Кеше үлгәч, аңа маллар, гаиләләр дә кирәк булмас. Гамәлләр, изге хәлләр тик булыр кабриләдә юлдаш. Икенче тактаны ул шагыйрь Төхфәт Чинәкәгә урнаштырды. Таштакта шагыйрь яшәгән йорт урынында. Мәктәп укытучылары Тыкмамбетовлар ие диварында урын алды. Ул 1893 елны туган, 1959 елны вафат булган. Ул безнең шагыйрь, шулай ук мөгаллим хәлфә, инкыйлабка хәтле Хөсәйния мәдрәсәсендә укыткан. Муса Җәлил Хөсәйния мәдрәсәсендә укыганда балачакта уларны үзенә ала, ашлыктан коткара. Алар бергә яшиләр бер квартирада. Шигырь яза башлаган вакытта ул шигърият юлында аның җитәкчесе була. Мәдәният йорты ишек алдында Бөек Ватан сугышы истәлеге. Бу обелиск 1976 елда урнаштырыла. 400дан артык ир-ат сугышка китә. Яртысы яу кырында ятып кала. Бу сугыш чорында ачлыктан үлгән авылдашларына истәлек. Ул отставкадагы подполковник Рафих Макаев хезмәте. Милләттәшебез хәрби хезмәттән соң туган авылына яшәргә кайта, йорт төзи. Ана бу 44 елда авылда каждый второй үлгән. Һәр икенче кеше инде. 44 елларда башак ашап, яскыны шулны ашап авылланып үлгәннәр. Шул братские могилы килеп чыкты, шуннан үзем проект ясап, шул ясарга булды. Ну, ачырга туры килмәде пока. Авылда 1200 кеше примерно булган. Шулар яртысы калмаган. Шулай ук авыл зиратында әти-әниләренә балалары куйган истәлек һәйкәлләре дә бар. Рухи байлыкны арттыру, туган телне саклау белән берлектә танылган авылдашларга истәлек такталары, билгеләр урнаштыру, һәйкәлләр кую татар авылларының тарихын белүдә өстенлекле юнәлеш. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсәләмова, Татарлар.